Илдәге хәлләргә битараф калмыйча, Мирный бистәсендәге мәчеткә йөрүчеләр дә игелекле эшкә кушылган. Әби апалар хәрбиләр өчен токмаш кисеп әзерли. Изге гамәлнең башында мәхәллә имамы тора. Узган җомгада хәбәр иткән идем, бабайларга да, аннан соң әбиләргә дә звон итеп, мәтән менә шулай давай итегәле. Но әбиләр инде актив гына күтәреп алдылар. Менә хәзер инде Алла теләсә, бу безнең инде барып чыкты дисәк тә була. Менә коробкалар заказать иттек, упаковкалар, одноразовый упаковкаларга хәзерләп шулай итеп, аннары зуррак коробкаларга турып инде илтеп биребез Алла теләсә. Камырны бүген 100 йомыркадан басканнар. Өмәгә һәркем үзенең эш коралы, кирәкле азык-төлекләрен алып килгән. Аларның кулларына күзе ярмый, берсе җәя, икенчесе кисә, һәр кайсының күңелендә бер теләк. Башта өйдә эшләдек. Менә булай итеп коллективный итеп эшләгәчтең җиң матуррак була, рәхәтрәк була, күңеллерәк була, күбрәк эшләнә дигән уй белән шушында килдек инде. Булдыралган хәтта күчкертергә инде Аллаһның рәхмәте белән җиңүне көтәбез. Һәркем игелекле гамәлгә кушылып үз өлешен кертергә ашыга. Өмәгә килә алмаучылар токмашны өендә кисеп китерә. Токмаш кисәбез, токмашны монда мәчеттә йөрүче хатын-кызларыбыз җыелыштылар, өйдә кисүчеләр дә бик күп. Пенсионер әбиләр берсе дә тик ятмыйлар, ничек булса да ярдәм кулларын сузарга тырышалар. Менә безнең шушында күршедә генә 90 яшьлек әбиебез, ул 30 күкәйгә инде әзерләп бирде. Бердәм булып эшләгән изге гамәлнең нәтиҗәсе дә була. Мәчеткә йөрүчеләр һәр даим акчалата да ярдәм итәләр. Күңел җылысын кушып әзерләнгән ризыклар хәрбиләргә барып җитеп, аларны сөендерсен, көч бирсен иде. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.